Рамазан айы битеп китсә дә, үтеп китсә дә, ләкин мөмин кешенең, мөселман кешенең гамәле бит үтеп китмәде, üzülмәде. Чөнки мөмин мөселманның гамәле üzülә кашан? Үлем килгәч. Менә үлем килгәч инде мөселманның, мөминнең гамәле üzülә. Рамазан айы битү белән аны гамәле әле üzülми. Кайбер кешеләрдә шулай. Рамазан айы бетте. Шылбырларны салдырган кебек, төрмәдән чыккан кебек инде ул Рамазан айынан чыга, иркинлеккә чыганнары. Менә бу дөрес түгел. Чөнки менә уйлап кына карагыз. Рамазан айы ул үзеңне төзәтү аю, шай тәрбия аю. Ул үзен бер ай бит тәрбияли, төзәтә, изгелекләр кыла, аны иманы күтәрелә, һәм зур дәрәҗәгә барып җитә. Аннан соң Рамазан айы битү белән кире гынахлары кайта икән, кире түбәнгә төшә, һәм түбәнгә төшеп бетә шулай. Аннан икенче Рамазан килә, тагы күтәрә дә иманын. Аннан тагы Рамазан айы битү белән тагы кая? Тагы төшеп китә. Мөселман кеше инде әгәр дә күтәрелгән икән, зур дәрәҗәгә менгән икән, артка тәгәрәмә инде, артка төшмә. Дәвам ит юлыңа. Авыр булса да, читен булса да, дәрәҗәңне шушы урынны тотарга тырыш, ышкындырма ул урынны. Кала Аллаһ азза ва джалла, Аллаһ тәгалә: "Убуд раббака хатта яътияка ал-яқин." Үзең Раббыңа гыйбадат кыл хатта үлем килгәнче. Кала тәгалә, Аллаһ тәгалә: "Эйюхаллазина аману тaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Иман китерүче бәндәләр, Аллаһтан хакый курку белән, дөрес курку белән куркыгыз һәм мусламаннар булып кына үлегез. Фақат мусламаннар булып кына үлегез. Әлбәттә, ничек менә мусламаннар булып кына үлегез? Ничек? Монда теләк кенә җитми. Менә мин мусламан булып үләсе килә, бетте. Мусламан буласы килә, юк. Аны тақвалы булырга кирәк, Аллаһтан куркырга кирәк. Менә кашан кеше тақвалы булса, кушканнарын үтәсә, тыйылганнардан тыйылса, Аллаһ Тәгалә аны мөселман хәлдә үтерәчәк. Агар кеше салкын карый икән, ярар, үтәсәм үтим, үтәмәсәм үтәмим, эшләсәм эшлим, эшләмәсәм юк. Шундый Аллаһның фарзларына салкын карый икән, Аллаһ Тәгалә андый мөмкинчелекне аңа бирмәскә дә мөмкин. Аллаһ Тәгалә ул мөселманлыкны, ислам динен аннан тартып талырга мөмкин. Һәм кафир булып үтә китә. Бирәктә үлем вакытында кеше сынала. Күп кешеләрне Аллаһны сүгә. Аллаһ, ник син менә шундый бирдең? Мин битендә нәрсә эшләдем шул хәлле? Ник син менә шундый шир бирдең? Мисал инде, ширләп үләләр бит инде кеше. Яки рак ширеме, яки тагы башка шир белән авырлыкка түзә алмыйча, Аллаһны сүгә башлыйлар. Күфер сүз әйтә башлыйлар. Аллаһ сакласын. Яки фитнәләнеп китә. Дөньяда булган фитнәгә фитнәләнеп, кеше динсез кала. Ана шушы әйттереп, фитнәләнеп китмәс өчен, Аллаһ Тәгалә сине диндә саклап калсын өчен тақвалы бул. Һәр вакытта кушканнарын үтә, тыйылганнарын тыйыл, һәм ахыр чиктә мөселман булып үләчәксең. Кала Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Идә мата ал-абду инқата'a амалуху." Агар да кеше үлә икән, менә үлгәч инде аның гамәле üzülә, бетте. Бу хадисне Муслим тапшыра Абу Хурайра радиллаһу анһудан. "Ва лам юджал линқита'ил амали гаятан илля ал-маут." Шулай итеп, кеше, мөселман кеше гамәлен туктату ул үлемгә булырга тиеш. Аны гамәлен туктата торган әйберсе ул үлемгә булырга тиеш. Менә кеше үзенә шулай итеп максат куя, үзенә шик куя, минем гамәлем бер кашан да üzülмәячәк. Мин үлгәнче фарзны үтәячәкмен, үлгәнче гынаһлардан тыелачакмын, фақат үлгәнче. Нидер вакытка хәтле генә түгел, Рамазан биткәнче генә яки нидер вакытка хәтле генә, юк. Үлемгә хәтле ул максатны куярга тиеш.